Булыргамы? Яки булмаскамы? Булмаска. Гафу итегез. Таныштырырга уnuтканмын. Менин исемим Жавид Камалов. Һәм машинамны мин бик яратам. Яра, абый, караштырырмын, яме, караштырып торырмын. Син бар эшләреңне эшләп кил. Бәтәш. Каләм күтәрә торгач, кулың бөтенләй йомшарып беттеме? Ә? Җиттеме әле? Үзеңне бел, Данил. Ярар инде, ярар. Шул туктай белмәдең инде син. Җавид П. Булатов. П нәрсә инде ул? Пешти. Әгәр кызыңны күрәсең килсә, безгә ярдәм итәчәксең. Сөйләштек? Юк. Фәрит. Раунд ташла. Жаным, киләсе тапкыр. Иел, яме? Шаян егетсең, Самир. Ошап киттең әле миңа. Шуңа мин сине азактан үтерәм. Син кем ул, абый, ә? Блядь! Мин кишәне бозучы. Күтән катсам. Хәтерлисеңме, Самир? Мин сине азактан үтерәм дидем. Эй, Шумар, шулай дидең? Мин сине алдадым. Йөзеңә карап кысасы килә, блядь. Алдыңа кара. Эт сызырган нәрсә. Шокынып кил. Мин теләкләрне үтәмим.